Пановка авылының 1 май урамында 4 көн дәвамында юл салу буенча эшләр кайный. Аның гомуми озынлыгы 600 метр. Барлыгы 6 берәмлек техника катнаша. Да нет, трудностей не было. Авырлыклар тумады, барысы да план буенча бара. Махсус су үткәргеч труба салдык. Һава торышы әйбәт торса, барысын берничә көндә бетерәбез. Әлеге урамда яшәүчеләр бу эшләрне күптән көткәннәр иде. Элегрәк монда үтеп тә булмаган. Хәзер вакытташ һәм кымлы юл катламы авыл халкының тормышын күпкә яхшыртачак. Барысы да грант акчалары ярдәмендә мөмкин булды. Среди поселений был конкурс, и мы выиграли грант на 1 миллион. Авыл җирлекләре арасында бәйге үткән иде. Без анда 1 миллион сумлык грант оттык. Әлеге акчаларны юлларга юнәлдерергә булдык. Чөнки монда юл бөтенләй юк иде. Халык бик шат әлбәттә. Тиздән Пановкада үзара салым җыю программасы кысаларында да эшләр башланачак. Республикадан кайткан акчалар белән 625 мең сум җыела. Аларны урамнарны яктыртуга тотачаклар. Вот буквально на днях мы начинаем на освещение, модернизацию уличного освещения. Бу көннәрдә урам утларын модернизацияләүгә керешәчәкбез. Хәзерге вакытта 54 яктырткыч бар. Аларны алыштырып, барлыгы 94 яктырткыч куячакбыз. Эшләрне бер атнада бетерербез дип уйлыйм. Закончить.